عن جابر بن عبد الله مرفوعا. Jabir ibn Abdullah Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinin haberinde. Fil münafiki salasun. Münafik kişinin üç sıfatı var. İza haddese kezebe. Eğer siliyken yalganlay. Ve iza va'ada ahlafa. Eğer va'da bireyken bu va'dasın biza. Ve iza tumina khana. Eğer indi ona bir нәрсе ышанып тапшырдылар ol bu ышанышны боза, ягъни хыянат итә, хыянат кыла. Bu hadis гамәлләр белән нифаклыкка эләгүдән кисәтә. Әгәр кешедә шушы сыйфатларның берсе, я инде өчесе дә булса, димәк анда мунафикларның сыйфаты бар. Беренчесе нинди сыйфат иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям? Ялган. Ялган безнең динебездә гомумән тыелган. Ялган безнең динебездә тыелган. Нинди мәсьәләгә генә калма, дөнья мәсьәләсе булсынмы, шәригать мәсьәләсе булсынмы, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ялганнан сакланыгыз. Ялганнан сакланыгыз. Шунлыкта ялган бузыклыкка илтә. Шунлыкта ялган бузыклыкка илтә. Һәм инде Аллаһ тарафыннан кеше ялганчы дип язылып куйганчы, ул үзенең ялганын дәвам итәр. Үзенең ялганын дәвам итәр. Шуңа күрә безнең динебездә ялганларга ярамый һәм бу мунафикларның сыйфаты. Икенче сыйфат ул вәгъдә бирә икән, вәгъдәсен боза. Әгәр берәребез вәгъдә бирсә, икенче бер кардәшенә, я инде гаиләсенә, я инде балаларына бирә дә ант итсә, ул бу вәгъдәсен үтәргә тиеш. Ул бу вәгъдәсен үтәргә тиеш. Вәгъдәне үтәмәсә, ягъни үзенең гафиллеге белән, бу гынах. Шунлыкта бу безнең көндә бүген зур бәла. Бу безнең көндә бүген зур бәла. Сахабалар радиллаһу анһум 10 яшьтә, 12 яшьтә сугышка чыктылар. 18 яшьтә бер сахаба гаскәрне, ягъни гаскәрдә әмир булып башка илне аша. 18 яшьтә бу сахабалар. Без бүген вәгъдәбезне үти алмыйбыз. Biz bugün vəqdəbizini үти алмыйбыз. Менә хәтта менә үзеңә сорау биреп карарга була. Менә син яшәгән мәхәлләдә, син яшәгән җирдә әгәр кешеләрдән сорасалар, менә бу кеше вәгъдәсен үтиме? Әйе. Бу кеше шуннан да әйткән сүзен үти, вәгъдәсен үти. Менә син туры шулай дип әйтәләрме? Син туры шулай дип әйтәләрме? Кызганычка каршы бүген бик сирәк кеше турында шулай дип әйтәләр. Һәм инде күп кешегә вәгъдәне бозу, вәгъдәне үтәмәү хас. Һәм бу да дидек мунафикларның сыйфаты. Мунафикларның сыйфаты. Өченче сыйфат, әгәр сиңа бер нәрсә ышанып тапшыралар икән, бу ышанычны үтәмәү, ягъни хыянат итү, әманәтне үтәмәү. Әманәтне үтәү ул иманның иң бөек чагылышыннан булып тора. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтте: Инналлаха я'мурукум ан ту'аддул аманати иля ахлиха. Шундыктан Аллаһ сезгә әманәтне үтәргә әмер итте. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аддил аманата иля ман иттаманака ва ла тахун ман ханака. Сиңа ышанып тапшырдылар икән, әманәтне үтә. Һәм инде сиңа хыянат иткән кешегә хыянат кылма. Ягъни безне шәригать хәтта хыянат иткән кешегә дә хыянат итүдән тыя. Хәтта сиңа хыянат иткән кешегә хыянат итүдән тыя. Ә инде сиңа берәр әманәтне ышанып тапшырган кешегә хыянат итү, бу инде бик зур гына. Һәм инде бу мунафикларның сыйфаты. Мунафикларның сыйфаты.